этом видео 30 фраз на татарском языке, которые состоят всего из 2 слов. Эти фразы очень простые, и вы их легко запомните. Информация по видеокурсам для начинающих, индивидуальных и групповых уроках в комментариях к этому видео. Хайрли ирте. Доброе утро. Хайрле ирте. Хайрле күн. Добрый день. Хайрле күн. Хайрле киш. Добрый вечер. Хайрле киш. Хайрле түн. Доброй ночи. Хайрле түн. Рахмет сиңа. Спасибо тебе. Рахмет сиңа. Иртәгә киләм. Приду завтра. Иртәгә киләм. Зур рәхмәт. Большое спасибо. Зур рәхмәт. Матур кыз. Красивая девушка. Матур кыз. Бик яхшы. Очень хорошо. Бик яхшы. Тәмле аш. Вкусный суп. Тәмле аш. Хәзер киләм. Сейчас приду. Хәзер киләм. Хәлләр ничек? Как дела? Хәлләр ничек? Минем бар. У меня есть. Минем бар. Мин аңладым. Я понял. Мин аңладым. Гафу ит. Извини. Гафу ит. Анда бар. Иди туда. Анда бар. Күп кеше. Много людей. Күп кеше. Иртәгә киләм. Приду завтра. Иртәгә киләм. Нәрсә булды? Что случилось? Нәрсә булды? Күпме тора? Сколько стоит? Күпме тора? Мин риза. Я согласен. Мин риза. Барырга кирәк. Нужно идти. Барырга кирәк. Зинхар әйт. Скажи, пожалуйста. Зинхар әйт. Бу нәрсә? Что это? Бу нәрсә? Әйдә киттек. Давай пошли. Әйдә киттек. Миңа ошамый. Мне не нравится. Миңа ошамый. Кем бу? Кто это? Кем бу? Мин каршы. Я против. Мин каршы. Миңа ошый. Мне нравится. Миңа ошый.